Musa Jalil, бүрелер. Кешеләр сугыша, кан кыя, киселәмеңнәр шәгъмерләр, төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме яшь, күпме кан ат ите, ялтырый бүренең күзләре, бит моны төн буе атышып, тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре, исерек кешеләр канына, йөргәндә сискәнеп туктады, бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, каенга терәгән башкайын, кызганып егетне җил белән, тибрәнеп сыкрана ак каен. Кызганып егетне елыйлар, Миләүшә һәм Ләлә чәчәге, тәгәри үләнгә чык түгел, гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады, һәм кинәт нидәндер сискәнеп, бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйф сулышы бәрелде бүренең борынына. Юк, бүре тимәде, сак кына юнәлеп борылды үз юлына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне. Яртылаш ултайган кисеннән, шулай да яшәде өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шомпыллар бастылар, төн буе җәфалап, соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан кыя, киселәмеңнәр шәгъмерләр, төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр, ах, ләкин бүреләр, бу кадәр үк ерткыч түгелләр.